Яхшы кешеләр белән мине язмыш үзе очраштыра. Сүлтә улыннан җыр сүзле укытучы Галима апаны күптән ишетеп белсәм дә, күрешкән юк иде. Шушы көннәрдә юлым алар яшәгән авылга төште. Валиуллиннар тергезгән йорт авылның иң күркәм җирендә, яшьләр урамында урнашкан. Өйгә килеп керүгә ачык йөзле кайнар чәй белән киң күңелле хуҗабикә Галима ханым үзе каршы алды. Ничәмә сабыйны җитәкләп белем иленә алып кергән Иштирәк авылы кызы Галима Тимерсалих кызы Мәгариф өлкәсендә 400 елдан артык хезмәт куя. Әйтүе генә җиңел. Ул хезмәт эшендә күпме бала язмышы, алар күңеленә салынган белем орлыклары. Бүген шул орлыклар шытып Галима ханым укучыларының уңышларына сөенеп, рәхмәтләрен ишетеп яши. Һәр шишмәнең башы була. Бәләбәй педагогия училищесын тәмамлаган яшь белгечне юллама белән Сүлтә 8 еллык мәктәбенә җибәрәләр. Рәхмәтлемен язмышыма. Шушында килдем, 79 елда 8 еллык мәктәп иде, 18 бала бирделәр, 3 класс иде, шуннан алып киттем. Аннан инде мәктәптәге тормыш ошады, башка һөнәрне күз алдына да китермәдем. Яшәүне, тормышны яратуны, кешеләрне ярату, иң самими балаларны ярату белән алып бардым. Белемен камилләштерү максатында Галима Тимерсалих кызы читтән торып Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия институтын тәмамлый. Шул мизгелдән күпме гомер узган, чәчләргә дә инде чал кунган, әмма күңел яшәле. Мәгариф тармагында күп еллык намуслы эшчәнлеге бәяләнеп, Башкортстан Республикасының ат казанган укытучысы исеменә лаек грамоталар, рәхмәт хатлары алуга ирешкән югары категориялы мөгаллимә һөнәрен кайчан сайлауы хакында үзе сөйләде. Минем һөнәрем кечкенә чактан үзем сайлаган һөнәр. Курчакларны шундай утыртып, чүпрәкләрдән курчаклар ишарәсе куеп, шуларга дәрес биреп, шулай әткәмнең теләген, кызларның әткәм укытучы булуын теләгән, аларның киңәшләрен тотып, мәртәбәле булу, шул ук вакытта инде балалар булу белән беррәттән балаларны яратып, аларга булган эчкерсез балаларга булган мәхәббәтне күңел түрендә һәр вакытта да йөртеп, аларның кеше булганнарына сөенеп яшәү. Бүгенге көндә мине укытучы итеп, шын укытучы итеп сезнең алга китергәндер дип әйтәм. Теләгем укытучы булып теләге. Ул кечкенә чактан, бала чактан ук берләнгән теләк. Кечкенә чагыннан ук җыр моңга әвәс язмам герое халык җырларын оста башкаручы буларак танылган. Өстәвенә ул каләм дә тибрәтә. Республикабызның төрле басмаларында мәкаләләр бастырып, төрле иҗади конкурсларда җиңү яулый. Илһам чыганагы аның өйдә гомер юлдашы Әгълә Флюнова. Галима апаны сөеп, назлап, Тукаем ди. Менә мин шу Тукай бисән сагынабызын иде. Менә Тукай шушылай илһамландыручы. Яшәгән елларымда вөҗдан газабы кичереп яшәмәдем. Картлыгымның матур булачагына, иманым камил, Әгълә абыйгыз белән исән тигездән яшәү бәхете бирсә иде. Ул минем яшәешем, ул минем сулышым, ул минем көчем, ул минем илһам чишмәм, ул минем булмышым, ул минем таянышым. Без шулай итеп, Аллага шөкер, 38 ел бергә гомер кичереп ятабыз. Әгълә агага килгәндә ул да хезмәтне, тормышны яраткан кеше. Һөнәре буенча механик. Мен дә әйткән механизатор булып эшләдем. Бәлки сактарлык мен темир тамыр арасында үстемлесем дә була инде. Мен техниканы яраттым. 10 классны бетергәч, шоферлар курсын тәмамладым. 77 елда шуннан бирле 25 ел 2002 елга чаклы колхозда шофер булып эшләдем. Бик яратып башкардым шуны. Бүгенге көндә исә иң мавыктыргыч һәм файдалы һөнәрләрнең берсе умартачылык эшенә бар җанын тәнен биргән кеше ул Әгълә Флюнова. Умартага рамнарын да үзе эшли. Хәтта Ихатада Алмагач бакчасында апи йорт булдырган. Бу бина йокы өчен билгеләнгән. Аскы өлешендә умарта кортлары, өске өлешендә ятак урнашкан. Алар арасында һава циркуляцияләнә торган махсус челтәрләр урнаштырылган. Апи йорт конструкциясе шифалы йокыны кабул итәргә мөмкинлек бирә. Любой вакыт арыгач кирип ятасында, тапсамда ял бирә. Тынычланып, шуннан көч алып чыгасың инде. Кортлар гөжләй, син алар тыңлап ятасың, алар менә тынычландыралар инде.
Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дигән әйтем нәкъ гаилә башлыгына туры килә. Ул төрле механизмнар уйлап табуга да оста. Әйтик, аның үз куллары белән ясаган аматабылу, культиватор, бәрәңге утырту, утау, алу җайланмасы бакча эшләрендә бик уңайлы. Тату башкаларга үрнәк булырлык яшәүнең сезнең гаиләдә үз сере бармы дигән сорауга язмам геройлары түбәндә генә җавап бирде. Хөрмәт итәргә кирәк. Хөрмәт булса, ярату да шунда хөрмәт эчендә барса. Ярату бераз гына чигенгән сәгатьләрдә әскенә. Ихтирам дип әйткән әйбер югалмаса, ул яңадан ярату эзләп кайта үзен. Шушы ояна, шушы парна. Мин син яратам дигәннән генә әле. Ястыклы да мендәрле дә, икмәкле дә сөтле дә булмый. Ихтирам итсәң, ул тапкан малларны кадерләп тотсаң, аны ир итсәң, аның күңеленә хош килерлек сүзләр белән мөрәҗәгать итеп, аны канатландырсаң, ул төзегәнгә шатлансаң, аны зурласаң, аны сайрап кына, сирәк кенә җай гына макташтырсаң, менә шул вакытта инде ул тормыш чуалмыйча гына әкрен генә алга бара. Атларны куырга кирәкми. Әкрен генә барсалар, алар барып җитәләр. Ирнең исеме бит ир ат диелгән. Без аларны куаларга тиеш түгел. Аның дәрәҗәсендә төшерүчебез булырга тиеш түгел. Тормыш аларга былай да бик күп йөкләгән. Без шул атны абындырмыйча, яндырмыйча, куаламыйча, вакытында тиешле тәрбиясен биреп, аңа ышанып, аны сөеп, аны яратып, зур хөрмәт белән яшәргә тиеш. Тырышкан кеше барын да булдыра. Ә бу гаилә бар яктан да уңган. Тылыңныклы, ярты ягың акыллы, сабыр тырыш булмаса, зур уңышларга ирешеп тә булмыйдыр ул. Ялгышмаганнар алар, бер-берсен сайлап. Теләк бер, гомер күзләрендә алтын туйларын зурлаган Валиуллиннарны тапшыруыбыз геройлар итеп күрергә Ходай насыйп итсен иде әле. Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.